Так, сәлем Башқұртстан, Татарстан һәм башкалар. Кемгә кызык, менә шулай 10 000 кеше ясарга, уртада менә 10 000 булган бит инде. Кемгә кызык булса, нәрсәкә языгыз. Менә миңа бүген ясап бирделәр кешеләр. Вот. Кемгә кирәк, тоже ясап бирергә может без. Кемгә кызык, языгыз нәрсәкәй. Все этот в ваших руках диләрме? Менә шулай. Сездә дә менә шулай баланс була. Акча эшләргә можно диделәр миңа шулай. Ну, кемгә кызык, этот как-то что-то продвигать үзене TikTok'ын языгыз. Менә монда андый нәрсә юк. Менә монда, допустим, кирсәгез, әйме, менә монда андый әйбер юк. Точнее, бар анда продвижение. Но анда күреп торасыз нәрсәкәй. Продвижение. Интернет менде әйбәт эшләмәй. Продвижение, но монда только теге акчасын нәрсәсен кеше просмотрга гына менә шулай тора инде, допустим. Сездә ничек күрсәтәр белмим. И плюс, если сез не можете оформить, я могу оформить сезгә банковские карты, получается, Францияныкын и сим-карта Францияныкын. И можете открыть официально, будете. Кому интересно, языгыз. Шундый нәрсә белән мәтәшәргә уйлыйм инде, шөгыльләнергә. Вот так вот. Так что көтеп калам. Туганлар, Башкортстан, Татарстан, ату постоянно эшләми дип мине мыемны сектеләр. Эшли, ничек эшлисез столько? Сездә шулай 10 000 подписчик бармы ул? Юкмы? Менә минекедә 7-8 мең бит инде, где-то менә шулай добили инде миңа шулай. Шундый хәл.